Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина, алга таба койбер темалар турында кыскача. Жолда 10 маршрут йөри башлады, ул кайда хәрәкәт итәчәк? Мөселманнар изге Рамазан айын каршы алды, быел ул ничек узачак? Жолда 10 маршрут йөри башлады. Зур сыйдырышлы автобуслар Сөембике проспекты буйлап та хәрәкәт итәчәк. Әлеге линияга 8 берәмлек транспорт чыгарылган, толырак калдагы материалда. Автобус йөртүчеләрнең берсе Илдар Насретдинов, аның эш стажы 20 ел, шуңа күрә ул 10 маршрутның ничек кирәк икәнен, аңа ихтыяҗның зур булуын белә. Советлар заманысында да бу маршрут бар, 10 маршрут. Шуңа менә монда Сөембике проспектыннан заводка, жаңа микрорайоннарга кеше күп җөрәчәк, дип уйлыйм. Автобус йөртүчеләр пассажирлар саны артачагына ышана, маршрутка сорау зур булачак. Сөембике проспект у нас богатый, народ очень много, как и на Мира. Также все ждут. Запустили общественный транспорт по проспекту Чулман. Тоже много было обращений. Вот сегодня даем старт 10 маршруту. 10 маршрутның узунлыгы 29 километрны тәшкил итә. 42 тукталыш каралган автобуслар ит комбинатыннан кузгалып китә. По проспекту Мусы Джалили, набережный Челнинский проспект. На проспекте Дружбы народов сворачивает на проспект Сөембике и едет прямо по Сөембике. Выезжает на Ишлек, Алиша. 10 маршрутның соңгы ноктасы Хайыр, зур сыйдырышлы автобуслар саны 10-га кадәр арту планлаштырыла. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Сергей Вильданов, яңалыклар. Әгәр сезне берәр проблема борчыса, яки шатлыклы хәбәр җиткерәсегез килсә, безнең WhatsApp хезмәтенә мөрәҗәгать итегез. Фотосурәтләрегезне һәм видеоларыгызны 8939 311 31 31 телефоны буенча көтеп калабыз. Ураза дугалар уку һәм тәүбә итү вакыты мөселманнар изге Рамазан айын каршы алды. Быел ул 30 көн дәвам итәчәк. Бу айда мөселманнар Коръән укыйлар, кояш баеганча ашаудан һәм су эчүдән тыелалар. Әмма иң мөһиме мөмкин кадәр күбрәк игелекле эшләр башкарырга, якыннарына игътибар бирергә тырышалар. Чөнки нәкъ менә шул айда барлык яхшы эшләр күп тапкырлар арта. Рамазан мөселманнар өчен аерым рухи үсешкә һәм үз-үзеңне чистартуга багышлана торган вакыт. Бу ай дәвамында дин тотучылар Аллаһка якынаерга омтылалар. Рамазанның мөһим аспектлары булып ураза тоту, еш дугалар кылу һәм яхшы эшләр башкару, үз кимчелекләреңне төзәтергә омтылу, зарарлы гадәтләрдән баш тарту, гыйбадәтләрдән һәм тискәре фикерләрдән тыелу һәм үз иманыңны ныгыту тора. Шулай ук дин тотучыларның таравих намазларына йөрү мөмкинлеге дә булачак. Әлбәттә инде бу ай мәрхәмәт шәфкать ае дип шулай бит. Инде безнең шушы айда әлбәттә ярлы мохтаҗларның хәлен аңлыйбыз. Ачлык белән Аллаһ Субхана тәгалә саны безләрне шулай бит. Һәм инде кеше әлбәттә инде ачтырып Аллаһка якыная, ризыкның кадерен тәмин татый башлый шулай бит. Һәм инде әлбәттә менә шушы инде ачлык хисләре ул инде әлбәттә безгә микрам шәфкать хисләрен дә уята иншаллаһ. Рамазан айында ураза тоту җинси илгәрүгә ирешкән һәм акылы булганы барлык мөселманнар өчен мәҗбүри. Сәламәтлек торышы ураза тотарга рөхсәт ителмәгән кешеләр генә моңа керми. Мондый кешеләр көн саен ярлыларга ярдәм итәргә, аларга хәер садака бирергә тиеш. Ул һәр ураза тота алмаган көн өчен 400 сумны тәшкил итә. Не рекомендовано тем людям, у кого обострение желудочно-кишечного тракта заболевания, а также кормящим, беременным, у кого есть гипертоническая болезнь и всем пациентам, которые нуждаются в постоянном приеме лекарственных препаратов. А также в сухур рекомендовано есть богатые калориями пищу, богатые белками, углеводами и жирами, чтобы на весь день энергии хватило. Бу чорда шулай ук хәер тарату гадәти хәл изге Рамазан ае 9 апрельгә кадәр дәвам итәчәк һәм 10 апрельдә ураза бәйрәме белән тәмамланачак. Лилия Гатина, Руслан Бакиров, яңалыклар. Ураза тотучылар игътибарына, иртәгә 12 март Рамазан аеның 2нче көне сәхәр ашау 3 сәгать 48 минутта тәмамланырга тиеш. Ифтар, ягъни авыз ачу вакыты ахшам намазына 17 сәгать 29 минутка туры килә. Рамазан ае изге ай. Аллаһ Тәгалә бу айда җәннәт ишекләрен ача, җәһәннәм ишекләрен яба һәм шайтаннарны богаулый дигән пәйгамбәребез. Шуңа күрә мөмкинлекне кулдан ычкындырмыйк, бу айда яхшы гамәлләр кылыйк.
Келешек кроссоверлары шолда транстех-сервис яңа мода JQ дилерлік үзәгін ашты. Теләге болған һәркем тест-драйв вакытында автомобильләр белән якынрак таныша һәм яхшы бәягә сатып ала ала. Моннан тыш трейдинг хезмәте дә каралган. Мода SB ширкен һәм көчле кроссовер теләсә нинди юлда йөрү алу үзлегенә һәм төрле юл шартларында искиткеч характеристикаларга ия. Автомобильнең җитди эшлеге бар, вариатор белән тандемда эшләүче нәтиҗәле двигатель, моторның куәте 147 от көче. В комплектациях даже везде идет уже бесключевой доступ, система Bluetooth, которая позволяет удобно все эргономично разместить в салоне. Поэтому, пожалуйста, приезжайте. Автосалонда JQ G7 дә тәкъдим ителә. Шанычлы һәм истә калырлык LED премиум дәрәҗәдәге оптика чыгарып була торган тоткычлар, 19 дюймлы зур дисклар, багажникны дистанцион ачу, панорама түбәле, уңайлы салон һәм күп функцияле руль беркемне дә битараф калдырмаячак. G7 – это современный стильный кроссовер, который представлен в комплектациях на полном и на переднем приводе. Две комплектации на полном. Коробка у нее идет роботизированная, 187 лошадей. Собирается он в Китае. Сезнең хыялдагы автомобиль мода һәм JQ белән машина төзелеше урамы 108 адресы буенча очрашу оештырыгыз. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатин, сезнең белән сау булашам. Тоткан уразаларыбыз кабул булсын.